Берәр нәрсә саталармы әллә? Юкмы? Мин тугач тын әти эчкән. Шатлыктан түгелдер инде, куркудан. Соң куркырсың? Роддомга звонить итеп, минем хатын нәрсә тапты, кызмы, малаймы дип сорагач, ялгышып трубканы алган роддом охраннигы, әлегә кызмы, малаймы икәнен белмиләр. 40 ел эшләгән акушер хатыны гына беренче тапкыр чебурашка тапканнарын күрдем дигәннән соң, әтием эчә башлаган. Ул айныганда мин сөйләшә белә идем инде. Айныган дип инде, әле бүгенгедәй хәтеремдә, әти мине шулай зурлап ваннага юарга дип алып кереп китте дә, ике колагымнан тотты да ваннада чайкый башлады. Шул вакыт әни эштән кайтып керде дә, Нишлисең, баланың колагын өзәсең бит, ди. Әти әйтә, Колагы ерунда, кул пешә әле монда, ди. Менә сез көләсез, әйме? Зур колак белән яшәүнең рәхәт яклары да бар аның. Дөрес, җилгә каршы йөгереп булмый булуын. Әмма ләкин ишетү шәп минем. Бәләкәй чактан ук әйбәт ишетәм мин. Әби карчык әйтә торган иде инде, Улым, балакаем, син үз үлемең белән үлмәссең инде. Күп ишеткән кешене озын-озак яшәтмиләр, дия торган ие. Соң янына күрше карчыгы Сәкинә түтәй кергәч, әбиләр секретлар сөйләшкәндә мине урамга чыгарып җибәрәләр. Ә мин урамнан да боларның нәрсә сөйләшкәннәрен ишетәм. Аннары әни эштән кайткач, әнигә барсын да сөйлим дә, алар талашалар. Миңа рәхәт. Балакаем, теге карт тәренең минем турында күрше карчыгына нәрсәләр сөйләгәнне гел тыңлап тор, дип, әни акча бирә торган иде. Балакаем безнең нәрсәләр турында сөйләшкәнне анаң аждаһага берүк җиткерә күрмә, дип әби дә кәнфит бирә иде. Үсә төшкәч тә шулай. Кич җиткәч капка төбенә чыгып басам, бөтен нәрсә минем колакта, кем кем белән гулять итә, кем кем белән талаша, кем хатынын кыйный, барысы да минем колакта. Аннары ни бит, Ходай бабай минем телне колак кадәре зур итеп яратмаса да, бер дә тик тора торган итмәгән. Бөтен ишеткән-күргәнне иртән урамга чыгам да сөйлим. Шушы колаклар хакында инде безнең авылда өч персидәтел алышынды. Алты пар аерылышты, сигез бала туды. Менә нилектән бала ту дип утыра торгансдыр инде. Дөрес куллансаң, колактан да туа ул бала. Шулай кич белән чыктым да капка төбендә утырам, авыл халкын тыңлап. Ишетәм, югары очта Мәхмүт белән Сәрия сөйләшеп яталар. Соң, Мәхмүт әйтә, Хатын, карале, әллә бу дүртенчесен тапмыйсыңмы? Теге өч дивананы да кеше итәсе бар, дүртәү булсалар, бу зарплата белән бауга гына менәсе кала, ди. Ну, Сәрия дә ризалаша. Ә мин ишетәм, ишетәм дә икенче көнне урамга чыгып, Мәхмүт Сәриясе корсакка калган, иртәгә хатын-кыз врачына шәһәргә бара дип сөйлим. Соң халык белгән өстенә хатын-кыз врачына бару ят бит инде. Сәрия бармый, ишалт, 104 нче дивана. Мәхмүт нишләсен, түзә. Билләхи, менә мин шулай итә башлагач, авыл ирләре хәзер хатыннары белән сөйләшмичә генә йоклый. Мышныйлар гына. Ишетәм бит мин. Авылда яратмыйлар инде мине. Начар агачны ботак баса, начар кешене колак баса, диләр, мәгълүм халык мәкален үзгәртеп. Соң мин гаепле түгел бит инде колакларым зур булганга. Кемгә нәрсәне Ходай бабай зур итеп бирә бит инде, әйме? Миңа колакны биргән, Аллага шөкер, әйбәт ишетәм әле. Әле шушы колакларым хакына музыкальныйга, буджетныйга алдылар да үземне. Юкса акыртып әрмиягә алып китәләр иде, торыр идең колакларыңны локатор кебек җәеп, мылтык асып, каравылда. Болай үзем җырлыйм, кеше җырлаганын тыңлыйм. Фәлешне сразу сизәм мин. Җырлыйм дигәч, матур җырлыйм мин үзем. Беренче дәрескә килеп кергәчтен дә, колакларымны бер генә сирпедем дә, болай иттереп җырлап күрсәттем. Үтә айлар, китә зәйләр, суларда йөзә алмыйм, һей, Уртазауда карлар яуган. Дигән идем, сразу бишле куйдылар. Икенче дәрестә болай иттереп җырладым. Кил әле, кил әле яныма, Тоярсың иң айлар кочакны, Сыңламыйң гашыйклар иленә, Кабыздың гомерлек учагны. Кил әле, кил әле, кил әле, кил әле, кил әле. Дип җырлый бит Вил Усманов. Ун ел җырлый, концертына һаман халык җыя алмый. Тагын бишле куйдылар. Өченче дәрестә болай җырладым. Теге Башкортстанныкылар бар бит әле, ирле-хатынлы. Хатыны. Әле бит әле генә иң матур мәле генә Яши башлаганбыз кебек чак белеп тәмен генә. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Кем әле? Яүитем белән, Зөлфиякәй. Тагын бишле куйдылар. Аннары ни, кызлар ярата үземне. Ярата, конечно, колак бит ул үбешергә мешать итми. Кыш көне генә уңайсыз, тиз өши колак. Җитмәсә, бүрек эченә дә тыгып бетерерлек түгел. Учка да сыймый. Шуңа күрә кышларын өйдә утырам инде мин. Авыл хатыннарын тыңлыйм, авыл гайбәте җыям. Әле Ходай язган булса, авыл хатыннарыннан шактый бала таптырам мин. Монда да юкка гына чыкмадым, сезне тыңларга дип кенә чыккан и. Абзый, сезгә әйтәм, телефоныгызга смс килде любовницагыздан. Тиздән бәбәегез була дигән котлыйм. Монда укыма инде. Хатының күрер, талашырсыз. Мин китәм, әле бит сөйләгән идем Мәхмүт белән Сәриянең дүрт диванасы дип. Менә, по-моему, шуларның кайсысыдыр безнең белән. Ярар, төп мәсьәлә анда түгел. Кыскасы, көчле алкышлар белән каршы алыгыз, сәхнә түрендә Башкортстан егете, җырчы Вадим Фатхинуров. Әйдәле, энем, балакаем, чыгып җырла әле. Эй, бу хәтле кыласың.